яратканы, уйлыйм, минем уйлавымча, Титаник. Хәлгә керә торган инде аңлаучан Сөембикә. Мин повар булып эшләгәндә, мин ролик пешерә идем. Менә шунда булды минем беренче зарплата. Мине илһамландыра мәхәббәт. Үч әйбер. Беренчесе баш, икенчесе кәеф, өченчесе инде удача. Менә минем гардеробта классик костюм юк. Минем инде берәү генә, ул Уитни Хьюстон. Бик тә матур. Минем горурлыгым, мин җырларга өйрәндем. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day. Spread my wings and fly away. Гаилә минем өчен ул туганнар, әти-әни, инде киләчәктә балалар. Танышасым килә Бейонсе белән. Тамашачының битараф булуында. Гарри Поттер. Син искиткеч.